Радио, телевидение өлкәсендә эшләргә теләүче яшьләр барысы да аның кебек булырга тырыша. Ну нәрсә инде бу? Менә бу тавышма инде бу. Сиңа карата битарафлар юк кебек. Гөлназ. Гөлназ дип менә. Ә үзеңә тәнкыйть үзлегеннән карыйсыңмы син? Ой, нәрсә төшеп китте. Минем карыйсым килми улай берне. Халыкка бик нык инде дәванин. Мәңгелек түгел һәм шулай да менә бер әби калды минем хәзер. Кызык менә шундый вакыйганы хәтерлисеңме? Урышкан чакларында. Син менә булай булып кайтсаң нәрсә эшлим мин? Менә булай бу. Син аңламыйм, әби нәрсә мин аңламыйм, менә булай булып нәрсә аңлады. Без гади тамашачы белмәгән нюансларда булган икән. Тавыш операторы түгел Айваз Садыровны күрәсе идем мин аңда. Мин сиңа күрсәтәм. Гадел, син һәм миңа менә монда булып килдең. Кара менә мин сиңа бла-бла киендердем, бла-бла прическаны үзгәрттем. Гөлназ Сәфәрова, бүген радио, телевидение өлкәсендә эшләргә теләүче яшьләр барысы да аның кебек булырга тырыша. Ул үзенчәлекле тавыш иясе, креатив, шат күңелле, үз фикерен бер кайчан да әйтергә курыкмый. Буларга өстәп, әле ул яхшы хатын һәм үрнәк әни дә. Һәм бүген, дуслар, Гөлназ Сәфәрова бездә кунакта. Гөлназ, хәерле көн. Хәерле көн, исәнмесез, Гадел, мин мондый сүзләрдә син мине мактап та карадың, син мине яхшы әни дә, яхшы журналист, рәхмәт. Дөрес сүзгә җавап юк. Бәя бирүең өчен. Дөрес сүзгә җавап юк. Менә шуңа өстәп тагын нәрсәләр әйтә алыр идең? Менә мин санамаган нинди сыйфатларны өсти аласың? Ой, иң мөһимнәре шулардыр инде ул, әйме? Минем өчен иң беренче чиратта мин әгәр дә сорыйлар миннән син кем дигән сорауга беренче чиратта мин әни, мин тормыш иптәше, чөнки мин гаиләне гел беренче урынга куям. Аннан соң мин журналист, алып баручы. Ну, һәм үземне инде дифферент булар белән мактап утырасым килә. Мин шундый, мин мондый дип. Мин гадәти кеше, журналист, алып баручы, үз эшемне яратып һәм җиренә җиткереп башкара торган кеше дип әйтер идем. Гөлназ, беләсеңме, сиңа карата битарафлар юк кебек. Я син әйтмешли үлеп китеп яраталар. Сине кумир итәләр, шул ук яшьләр, әйме? Я инде тагын шушы тавышын җенем сөйми диләр. Из крайности в крайность диләр бит инде руслар, әйме? Ни өчен шулай икән бу? Ну, чөнки минемчә мин һәрвакыт динамикада, һәрвакыт үзгәрештә һәм һәрвакыт кеше күзенә күренеп торам дип әйтим. Шуңа күрә һәрвакыт инде продукт эшләп чыгарам, проект мул, тапшыру мул, гел кешенең күз уңында минем эшләрем. Һәм әлбәттә инде фикерләр төрле була, әйме? Кемдер ярата, кемдер яратмый, кемгә ошый, кемгә ошамый. Бу табигый хәл, мин моңа нормаль дип карыйм. Һәм шулай булырга тиеш дип кабул итәм. Ә үзеңә тәнкыйть үзлегеннән карыйсыңмы син? Әлбәттә, мин 100% үземә тәнкыйть күзлегеннән карыйм. Мин бик үземә критично отношусь итәм, мин бик үземә критика белән карыйм. Һәрвакыт анда минусларны санап, анализлап, һәрбер эштән соң, һәрбер тапшырудан соң, һәрбер эшләнгән проекттан соң мин гел үзем уйлыйм, бу минус, намысын булай кирәк, булай килеп чыкмады дип, әйме? Мин аны бәлкем кешегә әйтмәскә дә мөмкинмен, ләкин ул минуслар, ул самоанализ минем һәрвакыт башта. Мин бит әле теге шушы өлкәдә укыгач та мин ничек эшләнәсен беләм. Мин теге барып җитмәгән икән, шул дәрәҗәгә җитмәгәнмен икән мин, үземнең эшемне башкарып җиткермәгәнмен икән. Димәк, ул мине кымырчытып, борчып торачак дигән сүз. Ә башка кешеләрнең тәнкыйтенә килсәк ничек? Башка кешеләрнең тәнкыйтенә килгәндә, әгәр дә кеше профессионал икән, әгәр дә үз өлкәсендә ул ниндидер үрләргә, ниндидер дәрәҗәләргә, ниндидер максатларына ирешкән кеше икән, һәм ул чынлап та критика әйтә икән, әлбәттә мин аңа колак салам һәм бу җитешсезлекне үзгәртергә тырышам. Ләкин әгәр дә була шундый моментлар була, мәсәлән, ул кеше беркем түгел, диванный критик дип әйтик, мәсәлән, мин аны белмим, аның аккаунтында, мәсәлән, роза чәчәге, һәм ул миңа критика түгел, ну нәрсә инде бу, менә бу тавышма инде бу дип яза икән. Бу критикамы? Бу критика түгел.
Bu мәсхәрәләү кешене, bu кешене түбәнсетергә тырышу, һәм bu кешене теге син жүләр дип теге нитү. Кытырту да түгел хәтта. Мыскыл итү дип әйтегән, дәйме? Бу беренчектә критика түгел. Шуңа күрә конструктив, конкрет критика белән булар гына теге вау дип үрүне, мәсхәрәләгән сүзләр әйтүне айыра белергә кирәк. Буларны хәзер кызганычка каршы бик күп кеше куша, менә сез ничек карыйсыз критикага? Һәм менә теге син тавышың миңа ошамый, ти концерт алып баруың ошамый дигәнне критикага кертәләр дә куялар. Дөрес түгел. Критикалаган кеше бит әле теге яки бу мәсьәләне шишу юлында тәкъдим итәргә тиеш. Менә булай әйтсәң яхшырак булмасмы икән? Син ничек карыйсың ошолаймы? Критика беләсеңме? Мин булай дип карыйм. Критика менә гадел. Син менә булай дөрес бер дә дөрес эшләмисең. Менә бу сорауны бирә кирәк түгел дип түгел, әйе. Беләсеңме ничегрәк яхшы булыр дип. Менә син шуны фәләнне караганың бармы? Син тапшыруына игътибар иткәнең бармы дип. Конкрет критика итә торган кеше ул шишелеш юлларын тәкъдим итеп, әле шишелеш юлларын тәкъдим итмәсә дә хәтта үзенең фикерен түгәрәкләп, тулы итеп әйтеп бирергә тиеш. Шулык мәсәлән мин анда мәсәлән критикалар аралашканым бар язучылар белән, журналистлар белән профессиональ, име? Һәм алар гомумән икенче төрле сиңа менә тәкъдим итәләр. Икенче төрле әйтәләр үзләренең күргән җитешсезлекләрен, икенче төрле җиткерәләр сиңа бу фикерне. Һәм син чынлап та үз-үзеңдә анализлап, аларның әйткәннәрен истә тотып, анасын казына башлап, бу өлкәдә эшли башлыйсың. Һәм бу чынлап та синең үсешеңә йогынты ясый. Димәк, аларның критикасы сиңа үсәргә ярдәм итә дигән сүз. Шундый кешеләр, Аллага шөкер, минем юлымда һәрвакыт очрап торды һәм мин аларга бик рәхмәтле. Читтән караганда, социаль челтәрләрдә караганда, Гөлназ Сәфәрованың барысы да шундый җайлы майлыгына бара кебек. Гаилә дә, карьера да, чыгышлар да барысы да, име? Ләкин шуңа да карамастан, бу бит без күргәнне, без белгәнне генә. Шуңа да карамастан җитешеп бетмәгән, вакыт җитеп бетмәгән очраклар бармы? Әлбәттә, барысына да шундый күп вакыт кирәк. Бер нәрсә дә бу тормышта җиңел генә бирелми. Миңа әйтәләр дә, менә ничек шулай алып баручы булырга, ничек менә шулай рейтинг җыярга. Мин һәрвакыт әйтәм, эшләргә һәм тагын бер тапкыр эшләргә. Бүтән юл юк, җәмәгать. Терпение и труд все перетрут. Диләр бит. Тырышырга, чыдарга һәм эшләргә. Авырлыклар бик күп булды һәм хәзер дә күп. Мин менә хәзер шунысын гына исемә төшерәм. Мәсәлән, шул ук мин тапшыруын төшерә башлаганда, әле мин монда продюсер да үзем, режиссер да үзем, сценарий ходны да үзем уйлыйм, үзем алып та барам. Үзем әле тагын шушы хатын-кызларны да эзлим. Программага раскрутка да кирәк социаль челтәрләрдә. Үзем шөгыльләнәм моның белән. Мин хәтерлим, иртәнге сәгать 6-да киттем. Сүнге сәгать 1-дә кайтып яттым. Иге. Һәм нәтиҗә бүтән менә бу информация, мәгълүмат, локацияларны күчерү, бүтән әйберне уйлау, монтаж алда. Телевидениедә эшләгән кеше моны нәрсә икән белә. Монтажларга кирәк, редакцияләргә кирәк. Һәм минем кулагым дип тора. Һәм андый вакытта уйлыйсың, кирәкме бу миңа дип, чөнки миңа аның хәтле финанс халәтемне аның хәтле яхшыртмый, зур акчалар алып килми. Бу бит минем теге журналист эшчәнлегем. Бу минем социаль проектка үз өлешемне кертү. Һәм уйлап торасың, менә теге баш жуылды, йөрәк тибә. Минем булды шундый хәтта моментларда, съемкаларда теге бик узак съемкалар. Ул бит кешегә генә 15 минутлык тапшыру, менә үзең дә беләсең, күп әзерләнергә кирәк. Кешегә генә ул камера куйдың, монтажладылар һәм барысы да яхшы әйбәт булды. Шушы монтаж артында, камера артында күпме эш ята. Минем хәтта менә теге бик күп эшләп, ашамыйча мәсәлән анда ашарга да каракны өлгермисең бит, чөнки теге тиз вакыт кирәк. Менә монда күкрәгем кыскан моментларда булды. Менә кысам әйтәм, операторларга әйтәм, зинһар, Наил, су алып килеп, су эчеп, менә бу барлык моментлардыр, сәламәтлеккә зыян салынган моментлар. Мин дәшмим ул хроник авыруларым турында. Ул ашамаулар аркасында минем хәзер ашказанында хроник авырту, тегендә хроник авырту. Мин алар турында әйтмим, мин алар турында сөйләмим, ләкин менә булар давленияларның түбән булуы, теге авыртулар, бу авыртулар, алар
барысы да миндә. Алар бит менә бу нәкъ менә бу теге җиңел тыелган, матур тыелган, популяр тыелган тормышның икенче ягы, медальнең икенче ягы. Мин тапшыруны әле без кайтачакбыз. Алдарак Алла бирсә, ялгышмасам син табиб булырга хыяллангансың, әйме? Ләкин журналистика өлкәсен сайлагансың. Мин һәр вакыт ни өчен табиб, мин һәр вакыт кешеләргә ниндидер ярдәм итү турында хыялландым. Нинди ничек кенә анда тыелмасын хәзер бу шундый теге кешеләргә ярдәм итәргә теләдем мин кичкенәдән. Индер хайваннарга ярдәм итәргә теләдем. Мин мәсәлән, гел кичкенә шуннан башлыйсым килә, анда индер әбидә авылда үстем бит инде мин. Мине кайтарып куялар каникулга. Индер чиби авыртып китсә, мин аны төреп шәлләргә, сулар ишертеп кашыттым. Ул тереләчәк дип менә мин гел яшәтергә тырыштым. Яшәргә тиеш бу дөньяда кешеләр, туган хайваннар, җәнлекләр дип, тереклек гомумән. Һәм табиб китәргә теләвемнең сәбәбе дә шул иде. Мин хирург булырга теләдем. Хирург булып, мин бер генә гомерне саклап калсам да, үземнең өлешемне кертә алсам, бу бит зур кешеләргә мин инде бәхет теләшәм. Кешенең әнисе исән калырга мөмкин, кешенең гаиләсендәге баласы исән калырга мөмкин. Мин чын күңелемнән менә 100% бирелеп, бу эш белән шөгыльләнергә теләдем. Аннан читтер язып киттем, шулай журналистика кереп киттем, ләкин журналистлык һөнәре белән дә мин нәкъ кешелеккә ярдәм итәргә теләдем. Минем бөтен язган, мин башта бит язадыр газетларда, басмаларда минем мәкаләләрем басылып чыга иде. Мин гел яздым гел проблемалар хакында. Индер зоопарктагы проблемалар, социаль проблемалар, медицина белән бәйле проблемалар. Мин барадыр, белгечләр белән сөйләшәдер, мин гел проблема. Миңа гел кирәк иде чишелеш. Миңа ниндидер анда индер бер яңалык кына язып чыгу, шулай булган дип миңа кызык түгел иде. Миңа гел кирәк иде проблема, аның чишелеше, төрле яктан күзәтү, төрле яктан кешеләрнең фикерләре, карашы, менә шуларны туплап язып чыгару миңа канәгатьлек хисе бирә иде. Журналистикага киттең. Экраннардан да күрә башладык, башта газеталарда мәкаләләр чыкты, әйме? Сәлам дуслар, һәммәгезгә бер кочак елмаю һәм бер капчык уңай эмоция, яхшы кәеф бүләк итеп, кәеф ничек хит парадын башлыйбыз. Һәм инде син барасы таныла башлагач, халыкта сөйләмичә калмыйлар бит инде. Менә әтисе Миназим Сафаров булгач, Гөлназ шуңа күрә үсеп китте дип сөйләүчеләр булды. Инде син бу турыда бик күп тапкырлар әйттең. Әйттем, әйе. Хәтта син сөйләгәнсең әле фамилиямны үзгәртергә теләгән вакытта булды дип. Әйе, мин шундый кеше инде, мин менә гел уйлыйдым, ну юк бит, мин үзем дип, мин чынлап та үзем барысын да эшлидем. Мин холкым белән шундый кеше. Үзем эшли торган кеше мин. Миңа әйтсәләр дә менә хәтта, менә бу сиңа ярдәм итә ала дип. Хәзер инде әзрәк кенә карашым үзгәрде. Элек теге яшь максималист, мин үзем эшлим, мин үзем алып барам, мин үзем бу максатыма ирешәм дип. Һәм мин бик күңелемә тиядер, мин нәрсәгәдер булса үзем ирешәм, үзем эшлим. Ну, әлбәттә инде әтисе аркасында алганнар. Әтисе әйткән, әтисе бит аның дип. Һәм минем күңелемә шундый тиядер, мин елаган чакларымда бар, нишләп шулай дип, анасы мин уйладым. Но моны бит инде теге аңламаган, белмәгән кеше генә әйтә әтисе дип, Ничек инде менә мин мәсәлән, әгәр дә мин кемдер өчен сөйләшеп куям икән, һәм бер сөйли белмәгән, фикерли белмәгән кешене алып килеп утыртам икән, әйдә эшлә дип, һәм ул тапшыру эшли алмый икән. Хит шунда президент үзе шалтыратсын, бу кешедән кеше ясагыз дип, аннан ул чыга алмаячак, ул эшли алмаячак, кешенең үзендә булырга тиеш. Һәм анасы миңа бер акыллы кешенең фикере гомерлеккә башыма кирип калды, ул әйтте. Әйтсеннәр, Гөлназ, бу бит супер диде. Син уйлап кара диде, синең үзеңнең башың эшли. Фикерлисең һәм эшли аласың диде. Һәм синең әле поддержкаң бар, әтиң диде. Ул синең поддержкаң диде. Һәм ул чынлап та ул бит минем абруйлы кеше, исемле кеше, аның фикере бар, аның фикерен тыңлыйлар, аның сүзе үтемле. Һәм бу ике пункт бергә кушылган очракта нәтиҗәләр бит тагы да югарырак була. Мин бу турыда чынлап та уйлап куйдым. Моны белән киресенчә горурланырга кирәк һәм моңа шатланырга кирәк. Ходаима мең шөкер. Әлхәмдүлилләх, Аллаһыма мең шөкер. Менә бу ике факторны
ул миңа бирде, бу бик сирәк кешеләргә генә бирелә. Кайбер кешегә берсе дә бирелми. Ни таланты, ни фикере, ни анда поддержкасы, минем монда әти дә бар, Аллага шөкер, үзенең фикере белән, сүзе белән миңа ярдәм итеп җибәрүче. Һәм мин үзем дә бар. Сезгә кушылды. Бинго. Аннан соң син әйткәнсең, хәзер әтине бу Сәфәрованың әтисе бит дип беләләр дип. Әти гел көлеп йөри инде. Хәзер дә киләләр дә элек әйтәләр, ой, бу бит Миңназым Сәфәровның кызы дип миңа мәсәлән, диме? Хәзер алай түгел. Ой, бу бит Гөлназ Сәфәрованың әтисе, әтите менә бит ничек үзгәрде дөньялар ди. Менә әтиң турында сөйләүне дәвам итик әле. Бүгенге көндә син аның киңәшләренә колак саласыңмы? Әлбәттә, әлбәттә, Гадел. Минем иң беренче киңәшчеләрем ул әти, әни, әби. Ниндидер хәтта социаль челтәргә, ниндидер фикер язганда да, ниндидер кайдыр миңа әйтсәләр, фикереңне белдерт дисәләр дә, мин гел киңәшләшәм. Әти, син ничек уйлыйсың? Әти, менә шулайрак эшлим микән, булайрак эшлим микән? Әти, менә сценарий яздым. Мен сценарийда, мәсәлән, шунда фикер үткәрергә телим. Менә шушы җөмләне кертим микән, юк микән? Укып чык әле. Әти, ничек уйлыйсың? Миңа аның фикере, аның карашы, аның профессиональ карашы бик мөһим. Шуңа күрә ул әйтсәң, бу кирәкми, бу артык дип, мин бер сүзсез алып атам. Мин бу хакта шулай әйткәнем бар, менә миңа бәлки бу бик кирәкмәгән дә әйбердер, ләкин психологик яктан минем тәрбиям, гаилә миңа шундый тәэсир ясый, әти белән әни һәм әби дип әйтик, менә бу өч кеше, әгәр дә алар миңа, мәсәлән, бу стаканда су, Ama үтә күренмәле, сен үтә күренмәле икән күрәсең, бөтен кеше үтә күренмәле икән күрә. Әгәр дә миңа әти, әни, яисә әби әйтә икән, бу су яшел ди. Бу су яшел, бер фикерне әйтәләр. Мин чынлап та бер көнгә ышанмыйча, бу су яшел диячәк. Димәк, аларның миңа йогынтысы бик көчле диясем килә. Бу әти, әни сүзеннән чыкмау бит инде. Авторитет, аларның авторитет икәнен аңлау. Әйе. Дөрес әйтәсең, бу авторитет. Алар миңа гел авторитет булдылар. Алар юк дип әйтәләр икән, юк, алар ак дип әйтәләр икән, ак, алар кара дип әйтәләр икән, кара. Ләкин шул ук очракта, шул ук вакытта мин әлбәттә үземнекендә сүз итәм. Элек бигрәк тә инде ул теге мин дип тора дим. Хәзер инде мин тынычландым. Хәзер аңлыйм, алар күпме гомер кичергән кешеләр име, аларның тәҗрибәсе бик зур, шуңа шанырга кирәк аларга. Но ләкин барыбер инде теге ярый дип кенә тормыйм һәр вакыт. Әни эшләп була дип һәр вакыт үземнең дә анда фикеремне кертеп җибәрәм. Гөлназ, дөресен генә әйткәндә, син күп кенә хатын-кызлар өчен матурлык, затлылык эталоны. Рәхмәт. Бу чыннан да шулай. Шәхсән миңа син гомумән Голливуд йолдызларын хәтерләтәсең. Рәхмәт. Менә бер караштан шулай. Бер историядә мәсәлән шулай, икенче историядә Гөлназ авылда рәхәтләнеп, галуш киеп, авылда йөри. Кайсы Гөлназ күңелеңә якынрак син? Икесе дә, чөнки мин һәр вакыт төрле. Мин чынлап та төрле. Мин хәтта ул минем кәефемә бәйле. Ул минем күңел халәтемә бәйле. Мин мәсәлән, мин гел киемне үзгәртергә яратам, имиджны үзгәртергә яратам. Ул теге төрле булыр өчен түгел. Бу минем эчке, ул бит тышкы кыяфәт, прическа, мәсәлән, бүгенге укладка, макияж һәм минем киемем һәм бу минем эчке халәтемнең чагылышы. Һәм шулай ук менә галуш киеп йөрү дигәндә дә була шундый көннәр, мин бер кемләр сөйләшәсем килми. Минем үз дөньямда йөрисем килә, минем анда үз фикерләрем белән икәүдән икәү каласы килә. Мин бизәнәсем килми. Була шундый хәлләр. Шуңа күрә менә син әйттем интервью дип. Ну, менә күңел халәте, мин моңа үзем барып җитәргә тиешмен. Мин теләмим микән? Мин бармыйм. Юк, миңа кирәкми. Әйе. Менә мин бүген киләсе, менә анда мәсәлән бүген түгел, анда бер атна алдан теге настрой барлыкка килә икән, булды, мин икенче төрле. Әгәр дә мин настроем юк икән, мин авылга кайтып китәргә мөмкинмен. Мин телефонны сүндереп куярга мөмкинмен. Мин телевизор карамаска мөмкинмен. Бу минем күңел халәтем. Халыкка бик нык инде дәванин. Әбиең белән видеолар, безнең мөнәсәбәтләр.
Әбең турында сөйләп китәле, ничек менә шундый җылы мөнәсәбәтләр? Білесің нәрсеге барлыкка халыққа килде? ұшы, халық тамашашы деп әйтек, менә теге социаль шелтәрләрдән күзәтеп баручы ихласлылык белән ясалмалыкны бик нык айыра. Белә. Халыкны алдап булмый. Һәм менә ни өчен әби белән мөнәсәбәтләр өчен, чөнки алар ихлас, алар чын. Алар ничек бар шулай? Ырга кергәч, эшли башлады татар радиосында төндә эшлиләр, ул вакытта беренче кергән кешеләр. Бу баланы төннәр буе тыңлап ятам, дөрес сүзләрне әйтер микән дим, дөрес әйтә белер микән дим, дөрес әйтмәгәнне тагын үзе дә шалтыратып сорый. Ай, кызым, кеше көлдермә инде, алай түгел ул, былай дип әйтәм инде. Әби минем тормышымда бик зур роль уйнаган кеше, минем шәхес булуымда, шәхес буларак формалашуымда, һөнәр сайлауымда, гомумән кеше булуымда, гаилә құруымда, бөтен әйбердә. Менә әйтәләр бит, авторитет һәм нигез салучы, мине менә ясаучы дип. Мине ясаучы кешеләрнең берсе ул әби, төп кеше. Хылкым белән дә аңлашага, минем икенче әбимдә онытасым килмәй, әтинең әнисе, ерак әби дип эндәшәдерик біз аңа. Алар икесе дә, минем ике әби дә мировойлар. Менә шундай. Мировойлар. Алар теге үз өлкәләрендә бик зур үрләргә ирешкән кешеләр. Алар авторитетлы кешеләр булганнар авылда гомергә. Алар менә дигән итеп гаиләләрендә алып барганнар. Алар эшләгәннәр дә, колхоз эшләрендә дә, алдынгы булганнар менә шундай. Һәм менә бу ике әбиемнең дә хылкы миндә дә чагылыш тапты дип уйлыйм мин. Әби турында мин теге тыныч кына сөйләй алмыйм, мин абстрагироваться итсәм генә теге сөйләп утыралам, ә беләм гел елыйсым килә. Чөнки мин беләм, теге бер нәрсәдә бу тормышта мәңгелек түгел. Мәңгелек түгел һәм шулай да менә бер әби калды минем хәзер. Бабайлардан һәм әбиләрдән. Ходай озын гомер бирсен. Ярап Ходай. Бу артык әби генә минем күңелемне йомшартала. Әби турында уйлар. Әнисе белән икебезне жыл сайын санаториягә җибәрде, Аллага шөкер, бармаган санаториям калмады. Әз генә урта башласам апарып Казанга больницага салды. Әллә шуның өчен шуңа кадәр яшәгәнмен. Булай 85-кә хәтле яшәрем дип уйламаган идем. Алдагы көндә дә исән сау булып, балаларның игелеген күреп, тигезлеккә, тазалыкта минем әйткән ниләрем кабул булыр, Алла бирсә, яшәргә язсын. Менә әбиң турында сөйли башлагач, тагын шундый сорау бирәсем килә. Әбиләр янында үстек бит инде без, әйме? Иң кызык менә шундый вакыйганы хәтерлисеңме? Урышкан чакларында, тәрәзәдән керүләр мәсәлән әйтик. Минем андый чаклар, минем гел шундый очраклар булды инде. Мин гел хәтерлим, клубка чыга башлаган моментлар, теге сез дә шулай йөргәнсездер ул төнгә хәтле. Минем гел бөтен кешегә чыгарга рөхсәт ителәдер, бөтен кызлар, егетләр йөриләр иде бергә, икегә, өчкә хәтлендә. Ой, без көтеп кайтканда кайттык дип сөйлиләр иде, миңа сәгать 12-дә керергә иде. Караңгы төшә, җәй көне сәгать 10-да. 11-нче артыда. Караңгы төшкәнче клубка чыкмыйсың, Караңгы төшкәч клубка чыгасың. Клубка барып җиткәнче инде 11 була. Әзрәк 12-нче артага хәтле бийсең ярты сәгать һәм кайтырга кирәк сиңа. Анда бит әле сине егетте озатып кайтырга тиеш ул ярты сәгатьтә. Син әзрәк капка төбендә дә утырып торырга тиешсең. Ничек өлгереп була инде моңа, Мин әйтәм, бирегез инде миңа хотя бы 00:15-кә хәтле, 00:30-га. Мин аны шул хәтле әрнеп күңелемә кирип калган. Юк, 12. 12-дән дә калмаска. Әле башта 11 иде бугай. Мин әйтәм, ничек инде 11 мин барырга да өлгермим, монда миңа кайтырга кирәк дип. Шулай итеп, менә прям бармак сугып, әби мине 12-дә ятадыр инде. 12-дә кайтмасам, урамга чыга иде. Күз алдыңа китер, менә клубтан кайтасың. Егетләр, кызлар капка төбендә утырып торалар. Озын капка төбе бар безнең бер күршедә, Озын скамья инде ул шундай. Скамьяга килеп утырасың, теге ха-ха-ха сөйләшәсең. Һәм дә Гөлназ. Гөлназ дип менә ой-ой-ой, сиңа чыктылар. И әби ночнушкада. Әйберен кигән өстенә. Гөлназ мондамы ул? Килә, капка төбендә егетләр утыра, дигәндә кызлар. Гөлназ мондамы ул? Әйдә кайт, шукынчык кыз.
Нишләп, мине шулай итеп, кеше янында мин бик уяладырым инде, ничек шулай булырга мөмкин дип, әйме? Әбине бик күп алдарга, теләгән вакытларымда булды, кемдер әйтәдер, снотворный йоклата торган дару салырга кирәк, аларга йоклыйлар дип, кешеләр шулай салып чыгалар инде, танышлар. Но ансыз салмыйдыр, мин куркадырым, әмитәм, бернәрсә зыян килсә дип, башым уйлыйдырым, шуны 13 яшымда, 14 яшымда салмыйдырым ансын, но сәгатьне күчерәдерим. Анасы шуқынчық сәғатны күшірген, күтту вақыты бит ул фәлән, аңғырайдың мәләсін деп әбі құтырып. Анан соң кіріп ятқан қияфет шығардым да бір юлы. Хәм кіріп яттым, мен ашышқыларын кидім, кіріп кеттім, әбі кірді, ешігіні бекіліп қойды, шығырт менің артымнан. Терезені ашып, әлі ауылда терезелер кішкіне бит, мұндай панорамный терезелер yoğanda, мұндай терезе гүллеріні бұлай, анық терезі сайын гүл бұлай. Гүлләрне булай итеп алып куеп, башта киемемне ташлап, аннан ашышкы үзем көчкә менә булай итеп чыктым да булай итеп хәтерлим. Әле сикереп төшәсең бит, булай сикереп төштем. Кышытканга сикереп төштем иде. Ночнушкада кышытканга түнгі сағат 1, ул вообще фильм төшерерлек моментлар иде ул. Анан чыгып, теге орт якка ночнушканы кире киеп, наны тоттылар инде мине бар. Әби тотып, әби минем бик ушлайды. Охранник булып эшләгән кеше булды. Тотып барыбер җанымны алдылар. Кирәкне бирдеме? Ул миңа син нишек, инде тәрбиясезлек бу төндә чыгып, нәрсә эшләмәкче буласың? Мин бер кашанда әбине онытмыйм, теге курккандыр инде ул шундый заманнар, анда бит инде 15-16 яшь егетләр, кызлар, әби мине булай сүккән бер кашан алды. Син, мин сине әти әниең янында җаваплы, син менә булай булып кайтсаң нәрсә эшлимин? Менә булай бул. Син аңламыйм, әби нәрсә мин аңлайм, менә булай булып нәрсә аңлый. Ул бит инде курыккан нәрсәдер эшләп йөрмәсеннәр дип. Молодец хатын булган инде. Но нормально йөри алмадым инде мин клубка. Гөлназ менә тоелмыймы шушы таләпчәнлек әбиең ягыннан, әйме? Бүгенге Гөлназны формалаштыруда бик зур өлеш көткән кебек. Менә миңа шәхсән шулай тоела. Әйе, тәрбияләүдә теге 15-16 яшында кеше 14-15-16 яшында кешенең бәйдән ышкынган чагы. Кеше белми. Теге максималист. Булай эшләйм, тегеләй эшләйм, башы буталган чагы, әйме? Менә ул вакытта чынлап та син дөрес әйтәсең, бәйдә тота торган, теге булай түгел дип контрольдә тота торган кешеләр кирәк. Алар булмаса, кеше ышкына. Бар минем танышларым арасында да шундый кызлар, егетләр булды. Кызганычка каршы алар менә бу Бит әле безнең шундый группировкалар заманы иде, мин үскән вакытлар. Менә бузыклыклар вакыты иде бик күп, наркомания да бар ул вакытта. Эшеләре бик каты ул вакытта яшьләр, бик каты эшеләре мин хәтерлим. Теге әбиләрдән самогоннар алып, күршаулар, бик каты эшеләре яшьләр. Менә булардан әбинең мине саклавы, ул әлбәттә зур контроль булган бит инде. Һәм мине күп хаталардан туктатып калгандыр дип уйлыйм мин. Шул әниләр, минем әни белән әти дә хәтта беләсеңме, университетта укыганда, инде беренче курс бит инде. Анда студентлар бергә, дуслар, әйдәгез бүген доктор клуб бар әле. Доктор клубка барабыз. Сен белмисең инде ул чырларны. Доктор клубка да төнге клублар, доктор клубка барсаң, әйдәгез. Әни белән әти килеп, мине доктор клуб янында көтеп торалар машинада. Мин үзем кайтам. Юк, төнге Казаннан ничек син үзең кайтасың? Синең анда 17 яшь. Мин үзем кайтам, бөтен кеше үзе кайта, Юк. Мин бим доктор клубтан да анда беренче ярда хәтле. Саулык дишеп китәм. Опять беренче узатулар була алмыйм. Анда бу очракта чыгам. Әти белән дигәндә доктор клуб янында утыралар. Мин булай киреп утырам, һәм кайтам инде. Менә бу саклау булган өчен мин аларда кызыктан йөрмәгәннәр беренче яртыда төнге клуб янында мине көтеп. Контрольдә тоталар. Анда мәсәлән, мин 31 көнне әни, без дуслар белән чыршыга барабыз. 12дән соң проспектта очрашабыз. Булды очрашабыз. Юк, байтам, ничегендә юк. Ну ярар бар. Барам бер заман. Идән чыктым, барам бит инде. Проспектка табабыз, нидән Дубравныйдан. Барам, карым шыгыр. 12дән соң кешеләр бит йөриләр урамда, берләр тирәсе булгандыр инде. Карасам, әни, әти һәм кичкенә сеңлем баралар. Кошып, минем арттан, мине контрольдә тотыр өчен. Теге һәр вакыт на поле зрения, һәр вакыт менә булай. Ну, хәзер мин арга бик рәхмәтле моның өчен. Ижадка кайтыйк әле. Моны ижад дип әйтәбез бит инде эшчәнлекне, әйме?
Синең бик күп, субханалла, бик күп кенә уңышлы проектларың бар. Син менә иштән караганда идеяләргә ташып торасың кебек. Алар синең алып чыккан кебек, менә шулай. Дулкынланып. Бу опять-таки без белгәне, без күргәне генә уңышлары. Уңышлы булганнары. Менә әйтәбез бит, не дотянул дибез әйме? Бик уңышлы булып чыкмаган проектларың, идеяләрең бармы? Әлбәттә бар реализацияләнмәгән, реальләшмәгән проектларым да бар. Алар миңа әлбәттә тыңгылык бирми, ләкин менә бу яңа нәрсәдер тормышка ашмый калган икән, яңаны уйлап чыгарып, яңаны барлыкка китереп, мин һәрвакыт эш белән мәшгуль. Минем юк менә шунда буш яткан көнем, нәрсә эшлим икән дип, мин һәрвакыт ниндидер проект агымда дип әйтик. Һәрвакыт ул процесста. Һәм шуңа күрә мин менә бу килеп чыкмаган пробелларны үземдә теге ниндидер бушлык барлыкка килмәс өчен, пробел барлыкка килмәс өчен эш белән каплыйм. Реализацияләнгәннәр белән каплыйм, теге поток һәрвакыт минем поток. Шуңа күрә теге уйланып, менә бу килеп чыкмады бит әле дип, алай борчылып утыра вакытым юк. Хот яңасы. Хәзер мин, мәсәлән, мин күп бу турда кеше интервьюларда укып та беләдер, каясың моның дип уйлыйлардыр. Мин әйткән идем, мин мәсәлән киемнәр тектердем. Мин киемнәр тектердем, киемнәр белән шөгыльләнә башларга теләдем. Таптым тегүчеләр, ул шит илләрдә, хәтта шит шәһәрләрдән кайтардым тукымалар, алар проектларын эшләдек, теге фасоннарын эшләдек, стилистлар белән эшләдем. Һәм тектем берничәне, китмәде ул минем, ошамый миңа. Үзгәрттек, тегеләй итеп карап, минеке түгел әлегә куеп торам. Миңа бары тыңгылык бирми, мин аны кайчанда булса, кире кайтып, эшләп бетергә тиешмен вакыт булгач. Мин тапшыруына кире әйләнеп кайтабыз. Вакыты җитте. Исәнмесез, минем исемем Гөлназ Сәфәрова, сез Татарстан Яңа Гасыр телеканалындагы Мин тапшыруын карыйсыз. Без героинябыз янына чыгабыз. Синең күп кенә тапкыр әйткәнең бар, бүген дә әйттең, бу шуның хәтлек миңа финанс яктан зур ярдәм китерми дип әйттең. Гомумән кирим китерми торган тапшыру. Чыгымнары күбрәк. Анда синең команда, стилистлар, ул дизайнерлар, кунакларын табу, нәрсәдер арендалап тору, аны бик күп аның эше. Шулук ут, шулук камералар, шулук студия, фотостудия, чәчәкләр, сәламәтлек. Матурлык индустриясендә шундый кыйбат барлык әйбер. Инде матурлык салоннарына йөри торган хатын-кызлар беләләр. Бер чәч буятып чыгу гына да, әгәр дә чәч буятырга кирәк икән, 10 мең. Бу уртача бәясе. Әгәр дә синең имиджын тулысынча үзгәртергә телисең икән, башта сары төсне юып төшереп, аннан төс куеп, аннан тагын миллион, аннан тагын кисеп, ул бер 20-25 меңгә дә басырга мөмкин. Шулык тырнаклар, шулык кирпекләр, косметология, уколлар, без бит барысын да эшлибез тапшыруда. Һәм бу барысы да безнең катнашучылар өчен бушлай, бу социаль проект. Шуңа күрә, белмим, мин тагын күпмегә җитер минем. Мен шуны сорыйсым, моның дәвамы була алырмы икән? Бу бер яклыгына әйбер. Сездә юк ул рәхәт, менә сиңа тапшыруга килгән кешенең ахырдагы рәхмәт сүзләрен әйтүен ишетүе рәхәт, әйме? Аның елмаюын күрү үзе җанга җылылык. Гомумән бу проектны карау кызыганнан соң, тапшыру чыкканнан соң, миңа менә монтажлап бетергәннән соң, әйбәт булган дип карыйм. Миңа кирәк менә башы бармы? Бар, уртасы бармы? Бар. Үзгәреш булганмы? Булган. Менә инде канәгатьлек хисе алам мин менә. Ләкин бу канәгатьлек хисен алыр өчен мин күпме вакытымны, күпме нервымны сарыф итәм, күпме связьләремне кушам. Минем танышларым тегеннән танышым, моннан танышым. Күпме социаль челтәрләремне кушам үземнең, ягъни үземне бик күп бирәм мин бу проектка, бик күп бирәм. Әйтәм, белмим, күпмегә чыдармын мин, ләкин әллә ни озакка чыдамам кебек, чөнки көчемне бик күп ала, вакытымны бик күп ала. Башка әйберләргә вакыт калмый. Миңа бит әле башка проектларда тормышка ашырга кирәк, башка эшләрем дә, гаиләм дә бар. Акча да эшләргә кирәк миңа. Катнашучыларның елмаюы турында әйттек, ләкин аларның да төрлесе була бит. Менә шундый язмаңны укыган идем. Киләм дип датаны күчереп, берничә тапкыр син җыясың анда бөтен команданы, килешенәсең һәм ул юк килә алмыйм, менә әйдәгез ни дип. Менә шундый кешеләр турында нәрсә әйтә аласың син?
Ой, мин башта бик шакката идем, мин башта нервым чыгадыр инде кешеләр. Ничек шулай булырга мөмкин дип, анда мин 5 кешедән команда җыям. Минем монда салон арендада, тегендә аренда, монсы килгән. Ә бер кеше әйтә, анда мин килә алмыйм. Яисә, минем кызым язган хатыны, мин куркам килергә. Һәм мин ничек дип анда шыгырымнан чыгадырым, анас уйлыйм. Төрле кешеләр бар бит бу тормышта. Алар бит белмиләр безнең бу эшке якны, эшке ничек конструкцияны дип әйтик. Әлбәттә алар үзләренең тормышларыннан чыгып фикер йөртәләр, әйме? Алар моны белмиләр, шуңа күрә аларны да монда гаепләргә ярамый, ләкин барыбер кешедә порядочность дигән әйбер, әйме? Үз әйткән сүзләреңә тугры калу. Жауаплылык хиссе. Әйе, менә бу булырга тиеш инде. Элементар әйберләр. Әгәр дә кешегә гаиләсе белән, тәрбия белән ничектер кергән икән, кызганычын андый кешеләр проекттан да төшеп калалар, андый кешеләр тормыштан да төшеп калалар. Мин шунысын аңладым, андый кешеләргә ачуланырга кирәкми. Андый кешеләр үзләре ачуланырга тиешләр. Менә мин берәрсә килеп чыкмый инде дип утыралар алардан соң. Гафу итегез, сез бит менә бернәрсә эшләмәдегез бу килеп чыксын өчен. Шуңа күрә андый кешеләрне киресенчә жәлләргә кирәк ничектер. Алар сине дә подводитләр, үзләрен дә подводитләр. Аннан соң ул ничектер кредо жизньга әйләнә, тормыш кредосына. Һәм аннан соң ни кебек бит ул конструкция кебек. Моннан килеп чыкмый, тегеннән килеп чыкмый, ана бернәрсә төзеп булмый. Шуңа күрә барысы да төзелеп барырга тиеш. Мин тапшыру кебек проектлар алар шитил телеканалларында да бар. Үзебезнең рус каналларында да бар, шул ук инде «Успеть за 24 часа», «Преображениелар», әйме? Ә мин тапшыру алардан нәрсә белән менә кардиналь рәвештә аерылып тора? Мин тапшыруы без хатын-кызларның үзгәрешенә генә түгел, без хатын-кызларның гомумән тормышына бик зур урын бүлеп бирәбез. Минем өчен бик мөһим. Мин һәрбер хатны үзем укыйм, гадел. Алар бик күп ул хатлар. Әлбәттә, минем ярдәмчем дә бар, администраторым бар, ул да укый Лилия. Менә монысын карап кара, тегесен карап кара дип сайлау ясый, сайлап та бирә. Ләкин мин барысын да үзем укыйм. Миңа хатын-кызларның эшке халәтен белү, тормышын белү бик мөһим. Нәрсә булган аларның тормышында, ни өчен ул үзгәрергә тели. Мин шеш кисәсем килә дип кенә түгел. Мин башка тапшыруларына карыйм, алар ничектер җиңелрәк киләләр дә. Привет, ага, Настя, да, син иреңнән аерылдың, әйдә без син шешеңне эшлибез. Нәрсә булган, ничек үстергән ул баланы, нинди авырлыклар кичергән. Минем һәрбер тапшыруның башында мин героиня белән шулай торып теге әлбәттә вакыт күбрәк булса күбрәк ачырга тырышам. Мин журналист буларак героиняны ачырга тырышам. Һәм дөрес түгел уйлау, теге безгә бәхетсезләр генә килә дип. Безне бу һәрбер хатын-кыз, һәрбер проект, һәрбер программа аша хатын-кызларның нинди төрле язмышлы икәнлеген күрсәтергә тырышабыз. Кемдер бик бәхетле. Гаиләсе, 2 баласы анда, оныклары, ул яраткан эше, менә карагыз дип. Күрәсезме, анда ул бүтән уңышсызлыкларны да безнең бу атнада героиня булды. Ул бүтән уңышсызлыкларны да уңыш дип кабул итә. Аның бер эше ябылган, ярар икенчесенә бара. Икенчесе ярармысы димәк миңа түгел. Булай булган, ярар булай булачак дип. Ул гел мондай, ул гел позитив. Һәм аның йөзендә чагыла бу, тормышында чагыла бу позитив. Ходай аңа биреп бара. Менә шулай торып без төрле мисаллар ярдәмендә, хатын-кызлар ярдәмендә күрсәтергә телибез. Күрәсезме? Бүтән кешедә, бүтән әйбердә кешенең үзеннән тора. Мин моны күрсәтергә телим. Кабат. Һәм соңгы арада менә ничектер настройда үзгәргәнгә күрә, ничектер карашым да үзгәрде бүтән тормышка да. Минем хатын-кызлар да шундый тапшырды. Шундый менә ачылып китә торган чәчәк кебек. Һәм мин шунысын әйтә алам, беренче менә бу тапшыруны башлаганда бик авыр барды. Хатын-кызлар килергә, нәрсәдер сөйләргә куркалар, чөнки бу татар халкына чит, ят формат. Ничек ул килә дә, мин ирем белән аерылыштым, һәм ул эшкән иде дип сөйләп утыра мәсәлән. Юк, ул аны сөйли алмый. Ләкин бер хатын кышынды булды, кыю, икенчесе барлыкка килде, өченчесе. Һәм менә мин барыбер бу программа белән, бу тапшыру белән татар хатын-кызларның гомумән бер генә, 2 генә түгел, героинлар түгел, гомумән татар хатын-кызларның тормышына, фикерләү рәвешенә, үзләренең тотышына үзгәреш кертә алдым дип саныйм. Алар бит инде әйттек, бушлай катнаша.
Алар анда образлар сайлана, алар кайтып киткәндә менә бу киемнәрне үзләре белән аламы, юкмы? Киемнәр юк. Бердән бер әйбер, менә без бөтен әйберне бушлай эшлибез. Ул теге имиджны үзгәртү, ниндидер анда без тагын косметологларга барабыз, уколлар кадыйбыз кемгәдер, кемдер тешен агартабыз, анда менә шундый моментлар бар инде анда. Кемдер психолог белән аралаштырабыз һәм ул консультация тулайбыз. Әзгенә без аны төшереп утырмабыз. Ишекне ябабыз, шәп китәбез, ул сөйләшеп утыра психолог белән. Хәтта без дә тыкшыныбыз бу эшкә, чөнки бу бик теге шәхсән шундый эш. Безнең дә тыкшыныбыз, хәтта без аңларга табибларга барабыз, шундый мөмкинлек бирәбез. Кемгәдер хиджамы ясатабыз анда, барысы да бушка. Ләкин стилист киемнәрне бушка сайлый. Әгәр дә хәзер алсак, стилистын да 1 сәгате 3000 сум. Барып, сен кием сайлау, имидж сайлау. Һәм бу киемнәрне сайлап алып килә барсында без күрсәтәбез. Киемнәре кызганычка каршы булса, әгәр спонсор, киемнәрен бирә торган кибетләр спонсор итсә, шундый рәхәт булыр, шундый күңелләре күтәрелер юлы хатын-кызларның, Булай кызганычка каршы без стиль күрсәтә генә алабыз. Күрәсезме, сиңа менә бу толстовка килешә. Сез менә монда чалбар белән кия аласыз дип. Ул biz масс-маркетлардан алабыз киемнәрне. Алар аны шуны барып сатып алырга мөмкиннәр, бәяләре кыйбат түгел. Яисә шундыйга ошаганны, мәсәлән, ул уйларга мөмкин, миңа мондай туфли килешә, мин мондай туфли барып алам әле дип. Без аларга димәк, киенү стилен күрсәтеп бирәбез. Бүләк итәрлек тә булса, бик шат булыр имен. Менә бәлки спонсорлар таба алырбыз. Языгыз. Син уйламыйсыңмы, менә алар киләләр дә, төшәләр дә, үйләренә кайтып киткәч, янәдән элеккегә кешенең бөтенсе үзенең башында. Без аңа күрсәтәбез. Безнең тапшыру ни өчен кирәк? Без аны контрольдә тотып, көн сайын аның белән бергә йөргән алмыйбыз. Бит син шешен тарадыңмы? Шешен кистеңме дип. Бу хатын-кызларның башында. Мин һәр вакыт әйтәм тапшыруда да, әгәр дә хатын-кызның безгә килә икән, киләсе килә дип кенә. Килде, кайтып китте, син әйтмешли, битен юды, шешен булайтып куйды. Ярый, шешен төсе үзгәргән. Гадәти тормыш белән яши башлады шул киемен киеп. Булды, без аңа берничә ярдәм итә алмадык дигән сүз. Хатын-кызның башында булса, мин үзгәрәсем килә, һәм бу минем үзгәрешемә беренче адым гына дигән әйбер башында булырга тиеш. Шул очракта гына безнең имидж үзгәреше, тышкы кыяфәтнең үзгәреше аңа ярдәм итәчәк. Шул вакытта гына. Булды шундый хатын-кызлар, бар шундый хатын-кызлар, булды түгел? Булды. Кайталардан, толарда мәсәлән без бит тапшыру төшердек шуны җыеп. Ничек яшисез хәзер дип. Менә шулай прическаны кире кайтардым. Димәк бетте, онытылган. Ләкин күбесе мине шунсы сөендерә, ләкин күбесе шул ук мастерларга, Зиләгә, безнең Илназ Кадыровка һәр даим йөриләр. Шул ук стрижкаларны кистерәләр, шулай итеп бизәнеп йөриләр, киенү стилен таптылар. Аллага шөкер, рәхмәт сезгә диләр. Андыйлар күбрәк һәм мин сөенәм. Димәк, сезнең миссия менә сез башка төрле дә була аласыз. Дип юл күрсәтү. Барасы киләме, килмәме аның эше. Менә миссия мәсьәлә син миңа киләсең икән, миссия күрсәтәм. Гадел. Син һәм миңа менә монда булып килдең. Кара менә миссия менә бла-бла киендердем, бла-бла прическаны үзгәрттем. Мәсәлән, булай тордым. Менә кара, син дә монда була аласың. Син ошыйсың, син дә монда. Син вау дисең. Һәм дальше алга таба бу синең эшең. Кире гадел булумы? Яисә мин сиңа көзгүдән күрсәткән гаделдә була аласың син. Хатын-кызлар кайберләрен бит бизәнгәне дә юк. Алар үзләрен икенче төрле күрә. Алар кешегә социаль челтәрдән карап утыралар, бу матур дип. Алар да бит матур. Алар да бит шундый була ала. Менә мин аларга күрсәтәм, сез андый була, менә күрәсезме, сез менә шундый дип. Алар вау диләр. Һәм алар шундый була алалар. Мин әйтим, бәлки көн сайын бизәнеп тормаслар алар. Алар бәйрәмгә шулай булып бара алалар. Алар шулай булып ачыла алалар. Алар үзләре безнең тапшыруга килеп киткәннән соң үзләре ышаналар. Тапшыру бит булай гына аталмый мин дип. Мин нәрсә ул? Мин алмашлыгы. Үзеңә ышану. Теге бар тик үзенә ышанган кешене мин дип әйтә ала. Теге 100% ышану, белме? Һәм хатын-кызлар да шулай. Алардагы минлек безнең тапшырудан соң үсә. Зур туган көн концерты. Бик гөрләп матур итеп үтте. Шунда бик матур итте ул. Һәм инде бүгенге вакыйга барыбызның да күңелендә татар эстрадасының иң күренекле, иң матур бер вакыйгасы булып истә калыр. Гөлназ, нәкъ шулай. Бүген биредә очраклы тамашачылар юк, килде киттеле артистлар юк. Юк бар, алып баручылар юк. Бүген биредә иң нәре һәм без барыбызда менә шушы
şiber, mülayim, şak katkış. Бүтән кабатланмас Гүлназны туган көне белән котларга дип җыелдык, дуслар. Ләкин шуңа да карамастан, без гади тамашачы белмәгән нюанслар да булган икән, бу турыда әйтелгән инде интервьюда, әйме? Менә диеле. Әйт әле, ничек, нинди эмоциялар кичерәсең, бөтен әйбердә план буенча барамы? План буенча бармаган әйберләрдә күп шуңа күрә мин кайбер җирдә анда куркып куям, кайбер җирдә анда психланам, кайбер җирдә борчылам. Бүген гомумән мин шундый башымда төрле хисләр симбиозы. Әйтик, тавыш операторын үтерәм дип. Тавыш операторы түгел, Айваз Садыровны үтерәсе иде мин анда. Мәтәшә, ул язып куйган Инстаграмда тавыш операторын үтерәм дип. Андан соң Айваз әйтте, ул тавыш операторыннан тора. Шулай бит ул бер гаип булса китә. Синме ул дисәң? Юк, ул менә оператор. Синме ул дисәң? Юк, ул менә фотографтан. Теге шундый шылбыр китә бит, әйе. Анда ни булган иде ул? Микрофон кабынмаган иде. Айваз тикшерергә тиеш аны микрофоны кабынамы юкмы, ләкин тавыш операторы кабызмаган, тавыш операторы әйтә тегендәге микрофон кабынмаган булган. Менә шундый шылбыр китте анда, ләкин шылбыр анасын мөһим бит моментаны. Шылбырын анасын шиште мин аны. Шишәбез без аны, әйме? Ләкин моментында кемне үтерәсең килү мөһим бит. Кая? Мин максималист. Миңа бүтән нәрсә 100% булырга тиеш. Мин дөрес якта утырырга тиешмен. Минем дөрес як дип әйтүем теге менә. Менә әйтик, возможность мөмкинлек. Мин нишләп бу якта утырам бу тапшыруда. Мин бу якка күчтем. Чөнки мин һәр вакыт менә кешенең сул ягыннан эшлим. Сул кулы янында дип әйтик инде. Сул җилкәсе янында. Бу минем Кагыйдә буларак формулашкан шундый нәрсә дип әйтик икән? Кагыйдә буларак формулашкан момент. Менә бу бит инде икенче якта утыру сиңа үзеңне иркенрәк тотарга мөмкинлек бирә, җиңелрәк. Миңа уңайлы, мин ияләшкән моңа. Мин гел кешенең бу нидер бәлки нидер момент тормый. Бу миңа моны хәтта аңлатканнары бар. Кешенең баш мие, уң як, сул мие эшле белән бәйле икән ул. Мин кешенең гел сул ягыннан йөрим. Мин әгәр дә менә бу минем сул ягыма чыгып кеше бара икән урамда, мин әйтәм бу якка бас әле дим. Или үзем дә сизмәстән аның сул ягына чыгып басам. Алып барганда мин гел сул яктан булырга тиеш, утырганда сөйләшеп әңгәмә корып мин гел сул яктан булырга тиеш. Менә шундый момент минем. Һәм менә бөтенләй бер шул 100% дигәннән, шулай булырга тиеш дигән әйберләр бар минем. Микрофон шундый булырга тиеш, анда үзенең кагыйдәләре, сәхнәдә шулай булырга тиеш дигән әйберләр бар. Һәм әгәр дә ул кагыйдәләрдән читкә тайпылсак, мин әлбәттә шигыремнән чыгарга мөмкинмен. Мин ачуланырга мөмкинмен. Ана миңа әйтәләр, менә Гөлназ усал. Мин усал түгел. Мин бары тик профессионаллык яклы. Мин сәхнәдә ниндер бу җитешсезлекләр булырга тиеш түгел дип саныйм. Юк. Безнең тамашачылар алдында хаталанырга тиеш түгелбез. Хаталар ясарга ярамый. Син чыккансың икән, син 100% үзеңнең эшеңне башкарырга тиешсең. Менә мин аңламыйм, мин менә үзешчәнлек дип саныйм, кайбер кешеләрнең хәтта концертларына барасың, әйме? Ой, бу микрофон янмады әле. Яндырам. Менә мин карыйсым килми, бу бит профессионаллык түгел. Шундый моментлар, әйме, ой, нәрсә төшеп китте, минем карыйсым килми ул әйберне. Булды, бу миңа үзешчәнлек. Булай торып теге куям инде мин кайры вакытны, аннан соң кешеләрнең концертларына бармыйм да инде бер-ике тапкыр. Шундый әгәр дә күңелем кайта икән, әйме, шуңа күрә бөтен әйбер булырга тиеш. Вау. Карам, бу киләнгән, оператор вакытында куйды, вакытында ут янды, режиссер үз эшен эшләргә тиеш, алып баручы үз эшен эшләргә тиеш, артист үз эшен эшләр. Менә бу булырга тиеш түгел, менә конкретика. Оп. Шул вакытта тулы композиция җыела. Шул вакытта әйтәсең, вот моның тапшыру. Тел-тештедерлек түгел. Вот моның концерт, тел-тештедерлек түгел. Теге менә андый җибәгәнлек, сузылганлык.
оңлашылмаушанлык минем нервымны чыгара. Барысы тәртип. Ну, әлбәттә. Танылган, барыбызда белгән бер социаль шилтәр битү ягына таба бара бит инде, кешеләрдән дә азрак утыра башлады. Блогерларның һәм синең мәсьәләң әйме, ул бит инде бар, күпмедер дәрәҗәдә керем китерә торган әйбер, реклама булсын инде әйме. Керем кимеде дигән сүзме бу? Кремлerde kimede. Min әйтә алмыйм, мин андый шундый зур суммалар эшлидер иманда диебме. Минем өчен мин блогер түгел. Мин Гөлназ Сәфәрова, мин журналист, мин алып баручы, һәм мин бары тик үземнең эшемне социаль шилтәрдә яктыртып баручы. Ну, менә үткән-сүткәндә дигән кебек. Менә мин Гадел янына килдем әле, әңгәмәгә, менә һәм шунда барам дибеме. Мин аны блогерлык итеп эшләмәдем. Шуңа күрә бу минем өчен теге, ну, бетте. Әлбәттә күңелсез, теге ниндер моментлар. Ну, әле бит бар әзрәк дигәндә, әзрәк монда социаль шилтәрләр тегеннән шүпләп, мондан шүпләп, тегендә куйган булам, монда куйган булам, Телеграмга куйган булам анда. Нәрсәдер бар. Чөнки халык белән элемтә иде ул. Әйме? Булай тулайым алганда минем өчен катастрофа булды дип әйтә алмыйм. Юк. Ул менә катастрофа булгандыр бар тик моның белән генә шөгыльләнгән кешеләргә. Бигрәк тә мин миллионникларны да жәлләмим хәтта, әйме? Аларның да башка эшләр бар, кемдер җырлый, кемдер тагын нәрсә. Менә бар бүтән эш белән шөгыльләнмәүчеләр бар, тик блогерлар. Тормышларын, көннәрен шуңа багышлаучылар. Шул ук мәсәлән, яисә үзләре эшләгән продукцияне шушы блоглары аркылы тәкъдим итүчеләр, бигрәк тә аларны жәлләдем мин. Шул ук торт пешерүчеләр. Нәрсәдер тегүчеләр, нәрсәдер чигүчеләр, кулдан алкалар, эшләнмәләр ясаучылар. Алар инде аудиторияларын югалттылар. Менә бу әлбәттә кызганыч. Алар акчаларын да югалтты, аудиторияларын да, һәм алар хәзер теге киң җәмгыятьчелеккә үзләре эшләгән әйберләрне дә тәкъдим итә алмыйм, аларны шәл. Розграмда теркәләргә. Ул чыктымы соң әле? Әле чыкмады. Бәлки бу тапшыру чыкканда ул чыгар да инде. Теркәлеп мин бер кайчан да каршы түгел, ничек теркәлеп карамаска, аның нинди икән кагыйдәләре, бәлки ул тагы да яхшырак булыр әле. Быел ТМТВ премиясе үз тарихында беренче тапкыр Татарстанда түгел, күрше республикада Башкортстанда үтәчәк. Ни өчен шундый карарга килергә булдыгыз? Анда өлеш бар бер бит инде. Монда ни өчен шулай татар эстрадасы. Аның бик күп өлеше Башкортстаннан килүчеләр. Башкортстаннан килгән егетләр, кызлар. Тамашачыларның бик күбесе Башкортстаннан киләдер. Премияларны карарга, татар җырларын карарга да бик күп кеше Башкортстаннан килә. Һәм без уйладык, һәм Башкортстанда бик яхшы концертларга йөриләр. Премиялар, концертлар. Анда Башкортстанда тамашачы икенче төрле. Мин белмим моны ничек аңлатырга. Элегилектән шулай булды. Анда чыгасың, анда исәнмесез диге. Исәнмесез, анда шундый драйвовый хат. Бәлки бу җитмәгәнгәдер, аларга менә шушы җитми, алар көтә. Юк, җитмәүдән түгел. Анда җитә, бөтенләй бер җитә. Анда Башкортстанга, бүген монда Казанда, иртәгә Башкортстан куя. Бүген монда Казанда, анда бөтен җырчы параллель куя. Татарстан, Башкортстан, Татарстан, Башкортстан җитмәүдән түгел. Ул белмим нәрсә белән аңлатырга. Шуның хәтле татар җырларын яраталар алар. Шуның хәтле аралашуны яраталар. Шуның хәтле көтеп алалар. Мин төрлечә аңлатып карадым моны, әйме? Бу инде менталитетме? Бу халыкның торышыннан, яшәешеннән, тумышыннан бәйле бу. Анда икенче төрле халык, анда җылырак кабул итәр, анда яхшы. Моны бөтен артист әйтәчәк. Татарстанда безнең тамашачы бары бер бигрәк тә Казанда, ул нәзберегрәк, шундый. Нәрсә тәкъдим итәсез инде миңа дигән кебегрәк. Хәтта Мәскәүдә дә андый түгел. Казанда шундыйрак. Моны күрдем инде дип. Шуңа күрә без уйладык, әйдәгез Башкортстанга барабыз. Башкортстанда ясыйбыз шундый зур, масштаблы итеп дип. Һәм Алла бирсә, моны менә тормышка ашырырга дип инде бик күп кешеләр куябыз. Татар эстрадасына нәрсә җитми дип уйлыйсыз? Ой, бу шундый зур сорау. Без моңа аерым бер сәгать сөйләшеп утыра алабыз. Татар эстрадасына нәрсә җитми дип. Мин беләсезме нинди фикердә хәзер? Ниндер кимчелекләр табып, бу җитми дип түгел. Җитмәгән әйбер ул үзеннән үзе бетәчәк. Үзеннән үзе юкка чыгачак. Теге бу артистны алып батырга иде, бу җырлый белми, теге җырлый белми, моны чистартырга иде дип сөйләшәбез. Әйе.
тартырга кирәк әйберләр, куерга кирәк булмаган әйберләр бик күп, име? Ләкин шаныгыз сүземә. Ничә ел эстрадада эшлим, үземнең практикамдан, теориядан чыгып әйтә алам, име? Бүтән кирәкмәгән әйбер үзеннән үзе төшеп кала. Шул ук мәсәлән, анда әйтәбез бит, Татарстан Республикасында җитми нәрсәне алып атырга кирәк. Җырлый белмәгән башкаручыларны, аларны акча түлиләр дә, кирәләр дә, җырлыйлар да, клиплар төшерәләр һәм кешенең мин пишраталар дип. Алар төшеп калачак. Тамашачы бер тыңламый, ике тыңламый, алар төшеп калачак. Яхшылары китәчәк, талантлар һәр вакыт чыгачак. Гел шулай булган һәм шулай булачак та. Бу процесс һәм бу процессны туктатып торып булмый. Әлбәттә без аганчыктыр. Кымачалый алабыз, кемдер акча түли, кемдер нитә, менә бу процесс бар, менә бу процесс. Ротация процессы, теге процесс, бу процесс, кемдер чыга алмый, әле талантын ачып бетерә алмый. Ләкин шундый табигый сайланыш дигән әйбер бар, һәм аны халык сайлый. Һәм ул барыбер иртәмесен теге вулкан кебек талантта бәреп чыгачак, һәм кирәкмәгәннәрне менә булай лава каплап китәчәк. Мин шундый фикердә. Журналистикага нәрсә җитеп бетми безнең? Профессионаллар. Беләсең, мин эстраданы алсак та, журналистиканы алсак та, парикмахерлык өлкәсен алсак та, һәр өлкәдә профессионаллык җитеп бетми. Бу безнең бүтән өлкәләргә кагылышлы хәзер авыру. Җитешсезлек. Профессионаллар чыкмый. Журналистика мәктәбендә хәзер бу турыда сөйли. Укыйлар, әйе белем алалар. Ләкин теорияны үзләштереп, аны практикада кулланучылар, түгел үз алынган һөнәрләре буенча баручылар, эшләрен төпле иттереп, җиренә җиткереп эшләүчеләр кими һәр өлкәдә дә. Һәм бу беләсең, һәм бу бик кызганыч күренеш. Менә бу юзерлар менә шундый теге, мин булдырам, менә булай гына, тиз генә интервью ясыйм, тиз генә җырлыйм. Хәзер нәрсәсе бар инде клип төшерүнең, нәрсәсе бар инде тапшыру төшерүнең. Менә алар пычрата, алар шүпли һәр өлкәне. Әлбәттә бу теге моны битерер өчен профессионаллар юкка чыкмасын. Шул ук безнең мәсәлән шул журналистиканы алсак, ул төпле, белемле укытучылар, журналистикага фундамент салучы укытучылар юкка чыкмасын. Алар булганда, алар юнәлеш биреп торганда, әле эшләүче, фикерләүче, дөрес юлдан баручы яшь журналистлар булачак. Алла бирсә. Соңгы вакытта зәңгәрләр, ал төслеләр артканнан арта бара. Статистика шулай күрсәтә. Шунда да шулай бит инде. Электә булгандыр ул мәсәлән. Сүзсез электә булган. Ләкин алар бүгенге көндә менә уялмыйча, курыкмыйча әйтә башладылар. Мин шунда нәрсә, мин бит сиңа тимим. Сүздә юк, алар бәлки дөрестер. Ул аның үз эше, әйме? Ләкин белгәнемчә танышларың арасында да андыйлар бар. Бар, әлбәттә. Исемләп әйтмибез. Сәйтеп саклыйбыз. Юк, исемләп әйтергә кирәкми дә, әлбәттә. Ләкин шулай да менә баралар. Ләкин бу татар халкына ят әйбер хас дип санамыйм мин моны. Мин нәрсә әйтә алам, мин ул яктан бик нейтраль кеше. Мин бер кашын да кешенең анда менә бу гендерлык дип әйтикме сыйфатларыннан чыгып, фикер йөртә торган кеше түгел. Мин кешене беренче чиракта теге кеше буларак, шәхес буларак, аны профессионал буларак карыйм ул кешегә. Ул нинди анда нинди мөнәсәбәтләр сайлый, ул минем өчен мөһим түгел. Минем өчен шәхсән шулай. Әгәр дә уларны пропагандалап йөрми икән, мин пропагандалауга каршымын. Уларны пропагандаларга тиеш түгел. Әгәр дә ул мин моны, барыбер табигатьтән читкә тайпылыш дип саныйм, мин нормалардан читкә тайпылыш, һәм әгәр дә ул нормалардан читтән тайпылыш, шулай булырга тиеш дип агитацияләп йөри икән, мин моңа каршы. Әгәр дә ул үзе әгәр дә бу юлны сайлаган икән, уларның шәхси үзенең эше. Без моңа берничек тә тыгыла алмыйбыз, һәм мин моңа ничектер ачуым килә, кемдер бит теге ачуым килә, алай булырга тиеш түгел. Ничек без кешенең тормышына керә алабыз? Уларның шәхси үзенең тормышы.
Һәм алар татар эстрадасында да бар. Ну, әлбәттә, татар эстрадасында да бар. Ну, әлбәттә, мин теге шәм тотып тормаган, теге әйтәр бит, мин беләм дип сөйләр бит, мин андый хәйбәтчеләр рәтендә кермим. Мин беләм дип. Ну, бөтен күренә, чагыла, анда ишетелә, нителә. Ну, ничектер, мин теге бер уң колагымнан керә, кем әйтмәшли, сул колагымнан чыга. Ну, ярар, мин җырчыга карамыйм, мәсәлән, ул шундый икән дип. Ул әгәрдә искиткеч моңлы итеп җырлый икән, бар шундыйлар, ул менә талант. Миңа ни эшем бар минем аның шәхси тормышында? Өйләнгәнме ул, өйләнмәгәнме ул, кияүгә чыкканмы, кияүгә чыкмаганмы, баласы бар. Миңа гомумән аның шәхси тормышы бернинди йогынты ясамый миңа. Миңа ни эссе, ни салкын. Миңа аның җырлары ошый икән, миңа аның иҗаты ошый икән, мин шуны белән канәгать. Һәм ул пропагандаламый икән бернинди тайпылышларны. Мин 100% булды кеше белән дус, аңа яхшы мөнәсәбәттә. Шулай дип саныйм. Гөлназ, син ирең Ленарны күрсәтмисең, ул җитди кеше дисең. Аңа бу публикага чыгу кирәк түгел дисең, ләкин шул ук вакытта элегрәк син интервьюларыңда шәхси тормышыңны бераз ачкансың. Аның кем булып эшләгәнен мәсәлән сөйләгәнсең. Савыт саба ышканнары булды дигән сүзләр дә булган. Нишләп менә шундый караш үзгәрде шәхси тормышка бу? Ну, вакыт уза дип әйтик, яши, кыйммәтләр үзгәрә бит, димме? Һәм гаилә минем өчен шундый бик зур кыйммәт. Ул кеше күзеннән капланган булырга тиеш. Кешенең күз уңында булырга тиеш түгел. Минем гаиләм, минем өем, минем шәхси мөнәсәбәтләрем. Чөнки ул минем күңелемдә бик аерым урынны алып тора торган шундый төшенчә. Һәм анасы минем иремдә бик каршы, ул илтә яратмыйдыр. Сөйләмә, менә әйтмә, булай дип әйтмә дип. Менә гел шулай әйтәдер. Ант дип әйтәм, ул миңа гел сөйләргә ирек бирмидер. Ул каршы идендер, интервьюларга барырга, фотосессияларга барырга, өйгә кеше чакыруга бик каршы иде. Мин элек аңлап бетермидер аны. Мин әйтәм, Ленарны ярар инде. Анда нәрсә мин ирсез хатын кебек булыйм әле, әйдә инде. Ну, Ленарны нәрсә инде? Анасы мин аңладым. Яши аңладым, чынлап та ул миннән олырак бит минем ирем. Ул тәҗрибәлерәк, һәм ул моңа иртәрәк барып җиткәндер инде күрәсең. Анас мин аңладым, әйе, афишаларга кирәкми, бу берне афишүртәргә, бу бер турында сөйләргә кирәкми. Ничектер Ленарны тыңлый башладым, Ленарның сүзләренә колак сала башладым, һәм моның дөрес икәнлегенә инандым. Шуңа гаилә ул минем өчен хәзер ябык тема. Шундый син танышу тарихы да кызык, дискотекада, әйме? Аннан соң кияүгә чыкканда ошап бетмәсә, аерылам дип. Минем әниләр бит бик шундый консерватив кешеләр, ләкин консерватив булуга карамастан, мин бик рәхмәтле Худайыма, миңа Ходай шундый әтиләр биргән, алар консерватив, ләкин заманча карашлы. Алар аңлый торган, алар креатив икесе дә. Алар теге искелек калдыгы белән яшәүче әтияни түгел. Һәм ләкин мин аларның тәртипле, гомер буе теге бер-берсенә генә карап яшәүләрен белеп, мин аларга әйттем кияүгә чыкканда, әлдә хәтерлим. Әни аны әлдә көлеп сөйли. Әни, мин кияүгә чыгам, менә бу минем кеше, мин аны таптым, миңа ул ошый, мин аны яратам. Ләкин минем фикерем үзгәрергә мөмкин. Әгәр дә ул миңа туры килми икән, әгәр дә безнең арада ниндер низаклар чыга икән, әгәр дә миңа яшәү уңайсыз була икән, мин уңайлылык яклы һәрвакыт, мин аерылам, мин сезгә алдан ук әйтеп куям дидем. Алар теге, ул әлләсе сөйләмә, мин әлләсе сөйләмәй дә, мин алдан әйтеп куям, яра диделәр. Һәм алар әйттеләр, без моңа психологик рәвештә әзер идек. Әгәр дә Гөлназ әйтсәң, теге юк булды дип, без моңа психологик яктан әзер идек диделәр. Мин әзерләп куйдым аларны. Һәм мин чынлап та аерыладыр, әгәр дә миңа нәрсәдер ошамаса, мин конкрет әйтә алам, бу турыда курыкмыйча әйтәм. Мин кияүгә чыккач та бала тапмадым. Бу конкрет планлаштыру белән бәйле иде, мин бөтен берне планлаштырып эш итәргә әйбер. Һәм мин уйладым, без Ленар белән икәү уйладык, мин генә түгел, без уйладык. Яшәп карыйк башта. Мин гомумән теге никах белән дә яшәп карыйсы идем, ләкин мин андый гаиләдән түгел, миңа әти-әниләр моны рөхсәт итмәсләр иде. Миңа бар тик кияүгә чыгу, теге мулла каршында никахлы булганнан соң яшәргә мөмкинлек бирә торган гаиләдә үстем мин, Һәм шуңа күрә бу кагыйдәләрдән тайпылмадым.
Шуңа күрә мин башта рәсми рәвештә булды, никах, кияүгә чыктым, һәм бала тапмадык, бер-беребезне белер өчен. Әгәр дә без берниндер параметрлар буенча туры килмәсәк, без аерылыша идек. Ә менә шундый савыт очкан вакытлар әйме? Бу менә шул шиккә барып җиткән кебек тоелмый идеме сиңа ул вакытта? Шиккә барып җиткән кебек тоела иде. Һәм мин шуны әйтә алам, беренче 2 ел иң авыр ел. Менә мин хәзер бәлкем безне карап утыручы парлар да бардыр. Һәм алар уйларлар, "Алла, минем тормышымда нинди үзгәрешләр, нишләргә?" дип. Менә бу беренче һәм икенче, сиңа да әйтеп куям, син дә өйләнәсең. Бүтән кеше үтә торган момент бу. Бәлки бик теге bir-birsine mükemmel kişilerin kegene olay tügüldür bilmem. Belki birisi lider bulup birisi yumuşak kişinin olay tügüldür. Ne iki şunday liderlik hulku birge turu kelgende andandır. İkisi de şunday karakterli kişi bulganda belki bu şulay buladır. Birinci 2 yıl gaile kurup yaşay başlanan birinci 2 yıl bik ağır. Çünkü sen özünün pozisiyonu aşıqlıysan, sen özünün fikirlerini kirtəsin bu ailəyə. İkinci kişi özünün ikinci ailədə öskən, ikinci tərbiyə, ikinci qaraş, həm də bu 2 yolqun uçraşaq, həm də bulay tügülay, min yox, bulay yox tügülay deyib, şoğun kıra ağır, həm də bu stabilləşkənçi, bu barısı da tege dulqın tınğançı. Менә bu dulqın tınıb, менәләр bir якка jil ise bir yakka dulqın burulğançı vaqt kerak ekan. Vaqt kerak. Аннан соң менә bu вакытны үткәннән рәхәт, җиңел, син беләсең. Аха, моны көтәргә була. Мин моңа ярар дидем. Моңа күземне йомдым, моңа күзне йомырга кирәк. Монда эдәшмәскә кирәк, монда әйтергә кирәк. Менә шундай берләр формалаша. Бу һәр гаиләнең үз кагыйдәләре формалаша диярдем мин. Инде субханаллах айдан үсеп килә. Киләчәктә бит инде зур сорау, һөнәр сайлау мәсьәләсе. Нәрсә уйлыйсыз? Кайсы якны? Мин теләр идем аның нинди генә өлкәне алса да, алдан айтып куялар, миндер артист булуын теләмәс идем. Yok, menimçe, benim әйткәнем дә бар, миңа гел, анасы минем коллега артистлар интервьюны укыганнан соң әйттеләр, Гөлназ, ничек син шулай әйтә аласың дип. Ир-ат артист булырга тиеш түгел дим дә. Минем башымда менә шундый кагыйдә, ир-ат ул җитди булырга тиеш, җитди һөнәр иясе булырга тиеш. Минем кичкенәдән шундый, менә теге әтидән килгән ул шундый җитдилекне күрү, ирем шундый минем менә җитди һөнәр иясе, һәм айдан да миндер җитди профессиядә күрергә теләр идем. Ул хәзер бик кызыксына юриспруденция белән, статьялар, кодекслар белән 10 яшендә ул теге такая статья такой уголовного кодекса дип мен әйтәм. Яра миңа әйтмә, мен әйтәм теге телефоннарны алып тартып алам да шуның буенча әйтә башлыйм. Менә булай мен әйтәм, яра миңа әйтмә дип кенә тотып бәрәм әле мин аны әлегә. Шуларны өйрәнә ул. Аннан соң иреме ашаган IT ягыннан ул бик башлы. Бу бик сөендерә әлбәттә. Ул ниндидер хәзер аңа 10 яшь, ул үзенең уенын уйлап чыгарды. Мин бер нәрсә белмим, бу өлкәдә ничек уйлап чыгарган. Ул бит программалар белән уйлап чыгарыла. Программалар белән утыра ул, мин даны шиклим, узак утыра ярам дип, программалар эшли. Менә минем бер уеным чыкты, менә монда 2 ни үтәргә кирәк, менә монда 3нче мин хавыл уенны сатам, ул уенны саткач шуны катлы акча була. Менә шундый тормыш белән яшим дидер, мин аңлап бетермим аны. Чөнки бу минем өлкә түгел гомумән. Ниндидер менә үзе теләгән, үзе белгән өлкәгә кирип китеп, зур уңышларга ирешеп, үзе канәгатьлек хиссе алып, акча эшли торган өлкә булсын ие. Яшәрлек. Хәзерге тормышта. Мөһим бит бу. Канәгатьлек хиссе дә алу, акча да эшләү һәм кешеләргә дә индер файда китерү. Гөлназ Сәфәрова 10 елдан. Аллакаем, 45 яшь. Мин белмим. Мин элек уйлыйдым, миңа шуны сорау бергәч, мин уйлыйдым. Бу булырга тиеш, бу булырга тиеш, бу булырга тиеш. Менә конкретика бар иде. Ә хәзер менә бу тормышларның менә мондай бурылышы, бу пандемиялар, менә мондай буталчыклардан соң уйлыйм да, һәм нәрсә уйлап куям. 10 елдан соң гаиләм янымда. Шунда күңел тынычлыгы белән Әлхәмдүлилләх дип утырга язсын.
Ниндир койдыр, мен әйтмим койдыр, шундай проектны реализовать итеп, менә шулай булды. Әлхәмдүлилләх, менә бу янымда туганнарым, менә бу булай булды. Эй, менә бу монсын югалтсам да монсы калды бит әле дип, менә кыйммәтләр югалмасын, гаилә кыйммәтләре. Менә иң мөһиме шулар минем өчен. Амин, шулай булсын. Безнең тапшыруның бер традициясе бар. Алданрак килгән кунак, киләсе кунакка сорау биреп калдыра. Зейнәп апа Фәрхетдинова килгән иде безгә. Һәм ул инде киләсе кунакка мондый сорау бирде. Нинди төс яратам икән ул диде, чөнки төс кеше турында күп әйбер сөйли, холкын белеп була диде. Мин аңа ышанмыйм, төс кешенең холкы турында сөйләгән. Дөрес түгел ул. Минем менә төсләргә мөнәсәбәтем кайфыма карап үзгәрә. Мин, классика, мин кара төсне бик яратам. Һәм ак төсне. Менә ике яраткан төсем ак һәм кара. Башкалары кайфкә карап. Башкалары кайфка карап. Менә мондай пастель тоннарны бик яратам. Менә һәм минем шундый күк төсендә аяк киемем һәм пиджагым миңа ошый. Кайбер вакытны шундый теге ядерный төсләрендә яратам. Мин кислотный була бит әле зәп-зәңгәр. Ул көнгә карап, кайфкә карап, настройга карап. Һәм инде Гөлназ Сәфәровадан киләсе кунакка сорау. Киләсе кунакка сорау. Ул, менә бит инде кемдер булачак, җырчымы, журналистмы, ниндер өлкәдә эшләячәк. Ул өлкәдән башка ул үзен тагын кая ача алыр иде. Башка өлкәдә. Булай диме? Өлкә, менә әгәр дә аны менә бу әйберсен тартып алсалар, микрофонын, мәсәлән, җырчы булса, анда тапшыруын, мәсәлән, нинди чыгу юлы таба алыр иде. Әйе. Тапшырыбыз ахырында блиц сораштыру. Әйе яки юк дип җавап бирәсе, тиз-тиз итеп. Үзеңнең тавышың үзеңә ошыймы? Әйе. Ирең җырлый беләме? Әйе. Хыянәтне кичерә аласыңмы? Әйе. Үзеңне әйбәт кайнана булырмын дип уйлыйсыңмы? Әйе. Тапкырлау таблицасын хәтерлисеңме? Әйе. 8-9-64 64. 72. Концерт күлмәгеңне онытып калдырганың бармы? Юк. Җырчылар белән үпкәләшеп кычкырышкан чакларың булдымы? Юк. Үч саклыйсыңмы? Юк. Яратмаган җырчыларың бармы? Бар. Гадел тынып калды. Кем? Юк, әйтмәйм. Һәм ахырдан безне шушы минутка ахырга хәтле карап утырган тамашачыларга теләкләр. Бүгенге бик үк җиңел булмаган вазгыятьтә. Теләкләр беләсең дип, күңел тынычлыгын саклагыз. Якыннарыгызны саклагыз. Менә теге ми сүзләр кебек тоелса да, шундый гомуми сүзләр кебек тоелса да, сез аны менә күзегезне йомып, үзегез белән үзегез генә калып уйлап карагыз әле бу турыда. Якыннарны саклау. Аларның нервысын саклау, үзегезнең нервыгызны бетермәү. Һәрбер моменттан, һәрбер мизгелдән тәм таба белү. Шулай ук теге гомуми сүзләр дип кенә карамагыз моңа. Уйланыгыз бу турыда. Менә думайтесь, дип тә уйланыгыз. Һәрбер мизгелнең ямын табырга. Әниеңә шалтыратып алырга. Балаң белән тагын сөйләшеп алырга. Яраткан китабыңны укырга. Яраткан фильмыңны карарга. Эшеңне яратып башкарырга. Кичкенә мизгелләрдән безнең тормыш җыела. Безнең тормышыбыз. Без булай да бик кыска гына гомерне яшибез. Шуңа күрә бер-беребезне үпкәләтмәсәк иде. Негативтан качык. Һәр вакыт елмаек, ихлас булык һәм әшәкләнмик. Булай да бу дөньяда әшәклек, начарлык җитәрлек. Барысы да безнең үзебездән башлана, менә моннан башлана. Ышаныгыз сүземә менә, син әйбәт булган саен, сиңа яхшылык тартыла, сиңа рәхәт була, Ходай сиңа барысын да бирә. Шуңа күрә сезгә дә, үземә дә иң әйтәсе килгән сүзем һәм теләгем Аллаһы Тәгалә безне ярдәменнән ташламасын иде. Биргәннә бер түгел, 1000 шөкер. Әлхәмдүлилләх. Шушы нотада тәмамлый алабыз.